Hürmetli ihlas көңелдән тапшылы хезмәткәрләре һезгә зур үтенеч менән кайнар сәламнар юллап, без язабыз дип башланып китә был хат юлдары. Без тормыш иптәше балалары, ияндәре, тугандары Рәсилә Рәҗәп кызы Бикбулатованы күркәм байрамы 50 яше менән котлап иң изге, иң йылы теләкләребезне хат юлдары аша yetkәргә теләйбез. Көздің матур мизгелендә 1973 елның 10 октябрендә Мәләвез районы Хабаш авылында безнең Hüyüklü kişi Rəsilə Rəjəb qızı Bikbulatova dünyaga avaz hala. İşli гаиләле атасының 5-нче типсек кызы була. Hüyüklü беде баласагынан үткер, сабыр, холклы, мәрхәмәтле булып үтә. Мәктәпте тамамлагач Салават калаһында педагогия училищесына укырга инә. Башлангыч класслар укытучысы һөнәрен үзләштереп, үзе туып үткән Хабаш авылында укытучы булып хезмәт юлын башлай. Ситтән торып Стәретамак педагогия институтында тамамлай. 1999 елда Хабаш авылы егете Бикбулатов Насир менән гаилә коралар. Якындарыбыз күркәм йорт алып сыгып, безгә 3 балага гомер бүләк итәләр. Кадерләребез яхшы тәрбия биреп, югары белем алырга ярдәмлашып, олы тормыш юлына сыгарды. Улдары Захир быел фән һәм технология университетын тамамланы. Ишембай кала мәдәният һарайында Берхамут халык бию ансамблендә бей. Кызлары Рәсимә ошо уку йортын ситтән торып дәвам итә. Кесе улдары Искәндәр класс укусыһы. Күп итеп мал, кош-корт тоталар, бакса үстерәләр. Шундай тынгыһыз ул безнең кадерләребез дип хаттарын дәвам итә балаларыгыз. Асык йөзле, киң күңелле туган яньлек эшебезгә ныклы сәламәтлек, ян тынычлыгы, гаилә шатлыгы, һәйнистергә генә тулы көндәр, ак бәхеттәр, бәрәкәтле озын гомер теләйбез. Йөкләсәйбез, киләсәктә ләһине көс-куәт ташламаһын, йөзеңдән шат елмаю гитмәһен. Гаиләбез менән бергә шулай матур итеп гомер елдарын үтергә ятһын. Үстергән балаларыңдың киләсәктә инде ияндәр игелекләрен күреп, иян тыныслыгында именлектә гомер кисер. Һиңа булган рәхмәтебезне, хөрмәтебезне матур ярга кушып кабул итеп, изге теләкләрен юллай тормыш иптәшегез Насир, кызыгыз Рәсимә, улдарыгыз Захир, Искәндәр, шулай котлауга кайнәгез Бәһирә Әхтәм кызы һәм уның кызлары кәүдәрле кушыла. Көтә көндә әсәй бала Нақыт халып, өділіп, ағынып Көткеніңді біліп, вақыт табып Біз қайтабыз еңе ашқынып Әсәкәйім, исләп еш сақтарын Ярлай бідігі Яшәсәй шатлыктарга күмелеп балаларым изгелеген күреп Изге дуаларын укып әсәй ак теләктәр телеп одата Итән генә бер үк йөрегез һөттәеп Безнең өсөн һәр сак ут йота Әсәкәйем Изләп еш сақтарын Йырлай бедігі Мұлы бишек ярын Яшәсәй шатлықтарға күмелеп Балаларың изгелеген күреп
изләп яшь сафтарын, ярылай бедгә муллы бишек ярым. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәем изләп яшь сафтарын, ярылай бедгә муллы бишек ярым. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Яшәсәй шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Рәхмәт сезгә, Сәлим. Рәхмәт.